Хайырлы көн, Флүр Миншәриф улы. Һеҙҙе беҙҙең әҙәби кәрәҙ проектында күреүгә шатбыҙ. Һәм традицион рәүештә һорау биргем килә. Һеҙҙең хәтерегеҙҙәме тәүге китап алған мәлегеҙ ҡулығыҙға? Һаумыһығыҙ, Айгөл һеңлем. Иҫләйем, мин бәләкәйҙән китап уҡырға шул тиклем яраттым. Ул саҡта бит 60-сы йылдарҙа телевизор юҡ ине. Ауылда бер генә кешенең телевизоры була торғайны. Беҙ китап уҡыныҡ та, китап уҡыныҡ инде. Иҫләйем, мына Зәйнәб Бишева, Мостай Кәрим, Денис Бүләковтарҙың китаптарын. Шунаһын бер ваҡыт минең ҡулыма килеп эләкте «Башҡорт халыҡ ижады» тигән бик ҡалын китап бит инде. Уны шул тиклем яратып уҡыным, иҫкитмәл. Унда әкиәттәр бит инде шул тиклем матур. Ул заманда бағаналарҙы алыштыралар ине, 60-сы йылдар ине. Ағас бағаналарҙы алыштырып, тимер бетон бағаналар ҡуйҙылар ауылда. Мына көнө буйы уҡыйым да, шунаһын ҡояш батҡансы уҡыйым, күҙ күргә, хәрефте танығансы шулай итеп уҡый торғайным. Флүр Миншәриф улы Ғалимов, яҙыусы, прозаик, Россия Федерацияһы һәм Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союздары ағзаһы. Ул саҡта халыҡ та бик ныҡ уҡый ине бит инде. Культ була торғайны уҡыу. Шунан ниләрҙе, Рауил Бикбаевтарҙы, шунаһын Фәрит Иҫәнғолов ағайларҙың, мына Ағиҙел, Башҡортостан пионерын беҙ һәр һанды көтөп ала торғайныҡ. Башҡортостан пионер журналы һәм Башҡортостан пионеры гәзите. Ағиҙел көтөп ала торғайныҡ инде иҫкитмәле. Аңлайбыҙмы, аңламайбыҙмы, бәләкәйҙән шул романдарҙы уҡый торғайныҡ инде. Романдарын уҡып, журналдарҙың һүрәттәрен ҡарап иҫкитмәле беҙҙең өсөн шундай тылсымлы донъя була торғайны ул менән шуны. Шуңа бәләкәйҙән беҙ ныҡ уҡыуыбыҙ инде. Бына ғаиләлә атай, әсәй һеҙҙе нисек китап уҡыуға тәрбиәләне? Беҙ үҙебеҙ уҡыныҡ. Мәктәп битендә, мәктәптә лә анда уҡырға ҡуша битендә уҡытыусылар. Үҙебеҙ яратып уҡыныҡ беҙ китапларҙы. Бына мин үҙем мәсәлән ныҡ китап уҡырға яратып уҡый торғайным. Шунан былай ғына мин үҙемдә яҙа алам инде тип шайтып дәртләнә торғайным хатта. Бер әҫәр уҡып сыҡҡандан һуң инде. Мына китап уҡыйһың бит инде. Шунан былай тип ҡына мин дә яҙа алам инде тип уйлай торғайным. Шул бәлки китап уҡып, бәлки лә түгелдер, мотлаҡ тип уйларға ла мөмкин. Шулай дәрт булды. Дәрт булып, тәрбиәткә килеү орлоҡтары шул бала саҡтан. Мин әллә 2-нсе класта булды инде, әллә 3-нсе класта ниндәйҙер матур китап уҡып сыҡҡандан һуң мин дәртләнеп китеп, инәйемә әйттем инде. Инәй, мин яҙыусы булам ҙурайғас, үҫкәс тинем. Инәйем миңә әйтә бит инде, эй, улым, ҡайҙан яҙыусы булырға? Ана тракторист булһаң бик шәп. Тракторист булһаң бесән ап ҡайтырһың, утын ап ҡайтырһың, һаран ап ҡайтырһың тип әйтә торған. Юҡмы, минең тракторист булаһым килмәй, минең яҙыусы булаһым килә тип. Мин уның менән ризалашмай торғайным. Ниндәйҙер әҫәр һеҙгә һөйөү уятҡан. Шулай. Бына шундай һорау биргә килә, китапханаларға элек китапханалар һеҙ уҡыған ваҡытта нисек ине? Һәм бөгөнгө китапханалар. Шулай ғайтып китергә мөмкин электрон китапханалар хаҡында ла. Һеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе белгебеҙ килә. Элек совет заманында китаптар бик дефицит була торғайны бит инде. Китапханаларҙа булғандыр инде ул классикалар. Мына мәсәлән, мин иҫләйем, Тажикстанға барғайным. Онда халыҡ күрәһең икенсерәктер инде, балаларыныҡ күп. Китап магазиндарында туп-тулы классика була торғайны бит инде. Беҙҙә юҡ ул. Уны шәм белән яҡтыҡында эҙләп тә табып булмай. Шул Тажикстандан мин бер сумаҙан китап алып ҡайттым. Неләрҙе, мына классикаларҙы. Үҙегеҙгә уҡырға, дуҫтарығыҙға? Юҡ, үҙемә. Мин үҙемдең нейем бар, күп булмаған, әллә ни ҙур ҙа булмаған, минең үҙемдең шәхси китапханам бар. 1000 тирәһе китап барҙыр инде унда. Неләр, классика, неләр, ғүмер ваҡиған минең китапханам бар. Мин китапты электән яратып,
яшьтән ия башланым мин ул китапты. Әдәбиятты шул кадәр яраттым мин бәлнедән, яшьтән нык яраттым. Ана Достоевскийларны, рус классикларын рахатланып укый торгайным инде. Әле лә укыйм, кабаттан укыйм. Әлбәттә, яшь сакта мин икенче төрлерәк аңлаганым. Әле икенче төрлерәк аңлайм. Әле дөнья классиканы укыйм, дөнья әдәбиятын укырга яратам. Кайһы бирләрен әрләп тә ташлыйм. Әле мин моны мәсәлән Муракаминың әлеге заманда бер юнны нәмәһе юк бит инде. Менә 4 романын укыдым. Бәлки генә роман дип аталган нәмәләр улар. Мураками. Бер нәмә юк, бер фикер дә юк, бер абсолютно шул кадәр нинди хурт китаптар. Күрәһең, шул тиклем агрессивная реклама үзенең эшен эшләй, бөтә дөньяга билдәле булды һәм ел һайын Нобель премиясына дәгъва итә бит инде. Ел һайын һәм бирерләр уларга дип уйлыйм. Алһаң, менә бәләкәй генә интернетка язармын дип торам әле, Мураками дип. Бәләкәй генә мәкалә язармын дип торам әле, язармын. Шул ук вакытта менә Моянды укып сыктым. Страна вина дигән китабы Нобель премия 12 елда бирелде уга. Кытай миңа акчаны Моян искитмәле. Яхшы, әлбәттә безгә акчамаган, безнең саятмай ул. Шул кадәрем эске азатлык менән бер нәмәдән дә куркмаенса искитмәле дип яза. Ул уны 91 елда язып үткән. 19 ел буена уны нидә бастырмаганнар, Кытайда каршы булгандар, запрет булган басырга. 19 елдан соң Нобель премия алды. Страна вина дигән китабы. Мин уга мәкалә яздым, интернетка һаман куярга. Вакытым юк. Менә миңа Моян охшай мәсәлән. Миңа ниләр шуның ни бар бит инде, менә Селлинджерның над пропастью воржи дип язган искитмәле бөтә дөньяга шау тудырган китабы бит инде. Ул ничәнче елда чыккан, 60-нчы елларда. Шуны укып сыктым бит инде. Бөтә дөньяга билдәле инде. Карайым, укыйм бит әлеге күзлектән. Ниләре, табигать ниләре бер нәмәлә юк унда. Табигать, менә бездекеләр бит инде, унар бит, 20-шәр бит табигатлы һүрәтлеләр, күренешләрдә, уны укымай беркем дә. Аны тизрәк нитәләр дә, дальше артадан китәләр. Ундай нәмә бер нәмәлә юк. Тик вакыйгалардан. Унда бер 15 яшьлекме бер малай, яшь егет бит инде, уның эске ниләре, киферештәре, эске ниләре, уйтыгылары, теге олылар дөньяһында хөкем һөргән ялганды кабул ителмәй. Ту бул мәктәптән элитадан куып ибәрәләр, ту икенчесеннән укымай. Ул ялганды кабул итмәй. Уга бөтәһендә әрләй бит инде, истән бөтәһендә ләгънәт укый. Шул кадәрем бер манка гына бер малайның шул нәмәләре бит инде. Тормышка кабул итә алмый тирсәгә. Тегеләй йөрий, былай йөрий. Әллә нәмә түгел инде дөрес әйткәндә. Ул нәмә инде кызык кына бит инде. Үзенең нәен эшкинмәгәндә генә асылым да килә мен аның укыйм бит инде. Яхшы курткаһын югалта, верблюжий бит инде. Шуның машинкаһын үзенең копейкаға хатып ибәрә. Шуның вес акча нитеп ресторанга кире башлый, тегендә былай акча түгеп. Менә безнең кабул итә алмайдыр безнең халык ондай. Бай балаһы, уның эске киферештәре һәм башкалар. 12 генә табаклык шул нәмәне шул тиклем күтәрделәр инде, искитмәле. Шуның Генрих Бёль дигән Нобелевский премия лауреатын укыдым, Генрих Бёль. Ул үзе нидә икенче һугыш, бөек һугыш, һугышта катнашкан, икенче дөнья һугышында немец бит инде, 6 ел һугышкан, телефон булып эшләгән. Янәһе уның герое Фред, менә үзенең өеннән китә, ташлап, 3 балаһы, бере бәпес, ише китәләр, кайдадыр эшләп йөри. 330 марка эш хакы алалар, шуны хатынына ибәрә. Ни шул өеннән киткән. Бакһаң, уның бүлмәһе берәү генә икән.
Күршеләр истиләр икән. Ога 2 бүлмәле квартира бирмәгәннәр, фатир бирмәгәннәр. Вот ога охшамай ул киткән. Улар ярлы яшәй инде янәһе. Лишний раз үзенең балаларына шоколад ашата алмайлар, торт ашата алмайлар, ярлы яшәйләр. Анда канализация бар, водопровод, центральное отопление бар квартираларында. Шуның үзенең хатынын нигә свиданиягә сакыра, күрешүгә. Уның өчен әллә кайларга йөреп, әллә акса харап йөргән ул. Ул өендә яшәмәй, әллә вокзалларда кунып, әллә кайларда кунып берәдәк булып йөри, янәһе. Шуның үзенең хатынын свиданиягә сакыра. Хатыны 4-нчегә авырлы булып сыга әле. Шуның шул свиданиягә сакырырсың күрешүгә, әллә кайлардан аксалып харап тора инде янәһе. Шуңа мин исем китте. Менә без кабул итә алмайбыз ул нәмәләрне. Безнең хугыш вакытында, безнең тыйлда нидә күп халык астан кырылган. Хатыннар, балалар бөтәһендә фронтка бергәннәр. Үзләренә булмаган. Үзе булмаган, аска кырылганнар, үлгәннәр, искитмәле. Шуннан бул барышлай, йөрүшләй, я ресторанга кирип коньяк эчә, я арак эчә, я анда колбаса, сосиска ашап кирип сыгып ашап кысыгал. Безнең халык икмәккә туйган 50-нче еллар азагында гына икмәккә туйган. Туйгансы икмәк ашый башлаган. Шуларны карасак мин аңлайм әлбәттә. Ул көнбайыш иле, онда яшәү ние кимәле икенче, еңелгән ил булһалар да барыбер икенче, мәдәният югары һәм башкалар. Безнең бахырлар бит инде 7-шәр, 8-әр, 9-ар бала карап үстергәннәр, бәләкәй генә өйләрдә, шул өйдең ярты өстән бер өчен мейс утырган аланда, мейс. Анда канализация бер нәмәләр юк ба. Безнең бахыр төбәтергә түгел инде. Безнең халкыбыз күп яфалар күргән халкыбыз. Хугыштан кайтканда ул бүлгән колхоздарды күтәргән, емерелгән ниләрне, емер калаларды күтәргән. Анда юнәп колхозларда күпме зарплата алмаганнар, паспортлары булмаган. Ничәнче елда гына паспорт алганнар. Шуларны сагыштырып карайм да, искитмәле бит инде. Менә ягәне. Мин аңлайм акылым белән. Яшәү кимәле бөтенләй икенче, мәдәни кимәл икенче. Безнең нәмә тиләр урыслар. Их бе проблемы нам тиләр менә шуның күп бер нәмә бар бит. Евгений Евтушенко аптыраган бит. Неге фырга сыккан икән, онда 30 төрле колбаса күреп аптыраган. Неге фырга сыккан икән, онда бергә бер укытучы ла сыккан, ябай укытучы. Немецләрнең мәгазинына кергәндә 30 төрле ничә төрле колбасаны күргәндә, мы же их победили дип аптырайды бит инде. Ничә без еңүчеләр күпкә насаррак яшәйбез еңелүчеләргә караганда. Менә нәмә турында нинди уйлар килә. Бынан фикер йөртергән, минең шәхсән фикерем инде һәр вакыт еңелүче кеше бит инде мин менә уйлайм инде һезгә барыбер испат итәм үземнең яхшы кеше икәнлегемне дип тырышып китә бит инде менә сәмләнеп яшәй. Менә бу осракта ла шулай. Уны ла бар, бәләкәйрәк ил бәләкәй бит инде онда. Ил территориялар бәләкәй, ил бәләкәй. Бәләкәйрәк илдәрдә бит ниде күтәрелеп китүгә. Илде тотуы, тәртиптә тотуы күпкә еңелрәк бит. Бездә әллә инде күп территориялар искитмәле бит. Анда барып биткәнсә бит нисә самолет белән генә нисә сәгать осырга кирәк. Шулай. Абына һез бик күп сит тел язучыларының сит әдәбиятты укырга яраттыгы хакында әйттегез. Һез уларны китапты хатып алып укыйсызмы, әллә электрон вариантта укыйсызмы? Һезгә нинди вариантта уку уңайлы? Миңа китап тотып уку уңайлы. Ниде интернетта аша укыганда, компьютер аша укыганда күз тала. Менә японнар бит полуслепые укырды бит хәзер. Уларда компьютеризация 2нче елда башланган. Бер компьютерсыз хәзер интернетсыз бер нәмә эшләй алмыйбыз дип уйлыйм инде. Хәзер дөнья шулай. Мин үзем каршылашып истән йөргән булдым инде. Күп еллар шан бер кайда ла барып булмай, хәзер дөньянан калырга ярамый бит инде. Интернетсыз, компьютерсыз булмай.
Neyde? Ana hadir agar da hin yok iken sosyal meseletlerde, silterlerde hin bütünlüğü yok diyen fikir de var. Şunda nima? Bize мәгълүматларда интернет аша табабыз. Аралашабыз интернет аша. Бите уңайлыктар да шулай. Аңлауымча, һез китапты тотып, дискә, билдәләп дигән вак укырга яратасыз. Hazır okuyum. Hazır mana dürüst, yaxşı şap bolgan. Mana alday, şaytып netip yazıp oturam. Şaң neler türlü znaklar koyup, inde bildeler, hara bildeler koyup, şaytып hazır okuyum men kitapты. Шундай һарау әле менә күңелдә урталып килә. Бүгенге әдәбият хакында һезнең фикерегезне белгебез килә. Бына 41-нче елларда, 45-нче елларда унан арыракта китаптарның тыштары һары төстә генә, юкак кына булган, китаптар ябай гына булган. Истәлеге шул хәтлем бай, йөкмәткеле. Әле һез менә башта әйтеп һанап киттегез, авторларыгызны яраткан авторларыгызның әсәрләрен укыгансыгыз. Бүгенге көндә безнең шул хәтлем матур тышлы, үзенә сакырып, ялеп итеп торган китаптар бик күп. Уларда хаталар, әмма истәлектәре фикерлегездә булды, истәлектәре бик ябай, кайберәүләрен бөтенләй укыгыла килмәгән кебек. Сәбәпләрен бүгенге әдәбияттың хәлен ничек һез күзаллайсыз? Бұл бик катмарлы һәм кызыклы һорау әлбәттә. Бұл турында мин бұл хакта мин күп уйланам. Мин уйлайм, әлеге мәлдә без бит инде нәмә безнең үзебезнең язма тел булган, төрки булган заманда менә һезгә тел бирдек, алфавит бирдек, әдәби буклар бирдек. Улар дөрес түгел. Безнең дүйем булган ул төрки безгә булган. Шулай да безнең рус әдәбиятына ориентир бар бит инде. Чөнки рус әдәбияты 19-нчы буат рус әдәбияты, ул бөек әдәбият. Менә бер юлы онда хатта Пушкин, Лермонтовтар, Гогольдар 7 гений яшәгән бит инде. Алар замандаштар булганнар. 7 гений. О күп мәниләр, онда ниләр тәнкыйтьчеләр, әдәби искитмәле бит инде. Белинскийлар, анда Майковтар, Добролюбовтар искитмәле бит. Шунан классиктар күпме искитмәле. Шунан күпме генийдар туа, артаган Горкийдар. Гений өстенә гений туа. Без рус әдәбиятын инкар итә алмайбыз. Безгә ориентир булып тора ул. Ул бүтән дөньяга ни булып торган. Нигез түгел, 19-нчы буат әдәбияты үзәге, бөтә дөнья әдәбиятының үзәге Рәсәйдә булган. Хатта моны магический реализм дип Латин Американнарда әйттеләр бит әле бит. Шул магик реализм бит Гогольдык. Гоголь башлаган бит аны. Ул искитмәле инде рус әдәбияты көсле. Безнең ориентирлар, без өйрәнгәнбез улардан дөрес әйткәндә. Булган әлбәттә. Менә мәсәлән, Башкортстанда алһак, Татарстанда алһак, Татарстанда хатта Казанда бер язучылар булмаган бит. Ә менә безнең Стәрләш районында Гали Сокырый, шунан Шәмсетдин Зәки, Акмуллалар, ул мәдрәсәләрдә битеп, бездә язучы булган. Мәҗит Гафури Казанга баргас, Казанда язучы булып, беренче язучы булган. Уларда булмаган язучы, искитмәле бит, уйлап карам. Шуңа бүтүннәй бездә юк дип әйтеп булмай, Кылгалида безнеке бит инде бит. Әмма бүтә дөньяның ние булгас үзәге рус әдәбияты булгас, рус әдәбиятына без барыбер остаз язучылар карарга тиешбез. Кызганычка каршы 90-нчы еллардан башлап менә алтын буаты булган рус әдәбиятының көмеш буаты булган, шунан железный век дип әйтәләр, тимер буаты булган совет заманында. Мен әле әйтернем рус әдәбиятының әле таш буаты дип. Чөнки 90-нчы елларда менә әйтте бит инде Виктор Астафьев, к сожалению, сейчас идет бессердечная литература дине. Менә шундай шул хәбәрем кабахат, әшәке, порнографик, пошлятина аламанамаларды
әллә ничә тифтәләгән телдәргә, сит телдәргә басып, күрһәттеләр бит инде, дөньяга тараттылар. Шул ук мына Виктор Ярофеев тыкы бит инде, ул мына русский красавец. Ну, пошлятина бит инде. Шуна күптәренең мына шул ук Лимоновларның, хатта Аксеновларның нәмәләрен укыйсың, Топольләрдің, ну, Секс Новой России, шул булды менә инде. Шулай бит, пошлятина. Улар был дискредитация программа, зур программа булган, дискредитация по дискредитации великой русской литературы. Шуларда ша хугыны пиядалар. Әдәбиятта хугыны пиядарға тиеште ул, әдәбият әдәпле булырга тиеш. Ул хатта мына Михаил Вельдерді мен охшатам язуларны. Ул инде кызык яза. Хугыны пияда инде, шуны кабул итә алмыйм. Ну, булай кызык яза. Улай булырга ярамай бит инде. Менә шуның өчен Ташбулатка әйләнде. Менә рус әдәбиятының Ташбулаты килде. Безнең әдәбият 90 елларда күтәрелеш кичерә. Чөнки башкорт әдәбияты, чөнки курку бетте, цензура бетте дип әйтергә кирәк. Әмма безнең әдәбият безнең язучыларга эске азатлык итмәй. Ниндидер юннай бер языр өчен, юннай бер дип әйтмәйм инде, зур әйбер языр өчен шул эске азатлык булырга тиеш язучының. Куркмай, хатыным нәмә дип әйтер икән, начальнигим түрәм нәмә дип әйтер икән, халык нәмә дип әйтер икән, каләмдәшләрем нәмә дип әйтер икән дип курка башлаһа, ул юннай бер яза алмай. Килеп сыкмай. Эске азатлык шул тиклемлек кирәк безнең язучыларга. Хан ристы белән кытылырга кирәк. Менә минең шулай. Ну, үсер дип әйтәм инде, үсеш юлында безнең башкорт әдәбияты. Өмет итәм инде, үсер дип Алла бирсә. Һеҙҙең ғаиләлә, ғүмән туғандарығыҙ араһында, яҡын таныштарығыҙ араһында әҙәбиәткә, балаларығыҙға әҙәбиәткә, китап уҡыуға һөйөүҙе тәрбиәләйһегеҙ? Ул махсус рәүештә улым шулай, балам шулай, ҡыҙым шулай дип әйтеү тәрбиә түгел бит ул. Балалар үҙләре күрәләр. Улар бер нәмәне лә күрмәй ҡалмайҙар. Атаһы нәмә эшләй, әсәһе нәмә эшләй, һис күреп торалар. Атанан күргән уҡ юнған тиҙәр, инәнән күргән тун бескән тиҙәр. Менә үҙең ҡайһылай булһаң, һинең артыңдан балаларың да шулай та. Махсус шулай балам дип әйтеү дөрөҫ түгел. Менә дини китаптарҙа яҙалар, әгәр ҙә кеше гөнаһтар ҡыла башлаһа, насар тота башлаһа, үҙен беленеп тора. Уның хатта дөйәһе лә уны тыңламай башлай. Дөйә лә белеп тора һинең кем икәнеңде, үҙең дөйәһе. Малың да һине тыңламай башлай. Һинең кем икәнеңде белеп, һинең балаларың һиңә күҙеңә генә ҡарап тора. Шул нәмә бар бит. Улар үҙләре күрергә тейеш. Ул иң һәйбәт тәрбиә, ул өлгө бирү. Ата-әсәләрҙең өлгөһө. Шундай фекерҙәр күп яңғырай һәм Алла бирһә дип әйтергә кәрәк, киләсәктә лә бына һеҙҙең дәүер, һеҙҙең уҡыу культына ваҡытында булды, тәрбиәләндегеҙ һәм бына әле лә китаптар уҡырға яратағыҙ һәм һеҙҙең быуындың балалары, йән-йәнсәрҙәр бигерәк тә китап уҡырға яратырҙар дигән өмөттәбеҙ. Йәштәргә теләктәрегеҙ? Иншаллах. Йәштәр китаптан айырылмаһын инде. Шунан һуң рухи не кәрәк? Рухи иммунитет булһын өсөн дини белем кәрәк. Ни булһа ла, башланғыс кимәлдә булһа ла дини белем кәрәк. Шундай нәмәләр мотлаҡ рәүештә кәрәк. Беҙҙең шул иман тип аталайын. Мен үҙемнең китаптарында яҙам, шул иман тип аталайын. Донъяны иман ҡотҡарыр тип тағын әйтәм. Әгәр беҙҙең рухи иммунитетыбыҙ булһа, иманыбыҙ булһа, беҙ теләһә нинди ҡаршылыҡтарға ла тора алабыҙ. Шундай фекерҙә мин. Һәм шундай теләктә. Шундай теләктә. Ҙур рәхмәт сезгә. Үҙегеҙгә рәхмәт. Осрашырға насип булһын. Рәхмәт. Иншаллах.